18 октябрда шәһәребезнең Благострой җаваплылыгы шикләнгән ширкәтендә кар чистарту техникаларының торышын тикшерделәр. Әзерлек сызыгына куелган техникаларны башкарма комитет җитәкчесе Эмиль Галеев җитәкчелегендәге комиссия карап чыкты. Бик җаваплы эш, шуңа күрә намус белән хезмәт итик, ди Эмиль Галеев. Вы очень хорошо отработали летний период. Хотел вам пожелать, чтобы зимний период тоже так же. Һәр елдагыча кышкы чорга тулы әзерлек каралган шәһәр урамнарын кар көртләреннән чистартуда 21 берәмлек техника хезмәт күрсәтәчәк. Техника вся приведена в соответствие, то есть прошла вся ремонт, посмотрели надежность, соответственно, по количеству техники, конечно, я думаю, что данного количества будет достаточно. Главное грамотно распланировать свои работы, о чем была поставлена задача перед руководством. Урамда бозлавыклар булдырмас өчен комлы төс катнашмасы ком әзерләнгән. Кадрлар мәсьәләсе дә кытлык тудырмаска тиеш. Кышкы чорга без 100% әзер, ди ширкәт директоры Рәфик Зайнуллин. Необходимые песчано-соляная смесь материала заготовлена на 100%. Все требуемые объемы мы заготовили, поэтому мы не видим трудностей в нашей работе. Благострой ширкәтендә бүгенге көндә 300-гә якын кеше хезмәт куя, техниканы иярләүчеләр дә эшләренә җаваплы карый. Адилә Бирханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.